Волна здоровья акциясы Татарстанда 5 сентябрьден 13 сентябрьга кадәр бара. Быел проект президент грантлары фондынан 13 миллион сум ярдәм алган. Акцияның максаты аурулар яисә патологиядан интегүче пациентларга медицина ярдәме күрсәтү. Шулай ук халыкны сәламәт яшәү рәвеше алып барган дәү. Это третья беременность, да? Да, третья беременность. Третья беременность, третий предстоят роды. Да, третий род. Эльвира Бурханова үшінші балаға ауырлы. Республика клиник хастаханасы белгечләре оның сәламәтлеге турышын тикшерергә тәкъдим иткән. Бөтен Россияда үткәрелә торган Волна здоровья акциясына туры килгән. Белгечләр тикшерүен узган. Ксения Айдавклиева да Мәскәү табибларыннан киңәшләр алган. Поступила я с небольшим просто. Біраз үзлегеп киткән идем. Мәскәү белгечләре миңа зур игътибар күрсәтте. Сәламәтлегемне тикшерделәр, тиешле киңәшләр алдым. Моның өчен барысына да зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Волна здоровья акциясы Татарстанда 5 сентябрьдән 13 сентябрьгә кадәр бара. Быел проект президент грантлары фондыннан 13 миллион сум ярдәм алган. Акцияның максаты аурулар яисә патологиядан интегүче пациентларга медицина ярдәме күрсәтү. Шулай ук халыкны сәламәт яшәү рәвеше алып барырга өндәү. Мы считаем, что это очень... Безнең фикеребезчә, акцияны халыкның дөрес аңлавы мөһим. Җәмгыять һәм иҗтимагый оешмаларның мохтаҗ булган һәр авыру балага, һәр кешегә медицина ярдәме күрсәтүгә булышуы кирәк. Икенче яктан караганда, кешеләрне сәламәт яшәү рәвешен алып баруга этәрү. Бер атна эчендә Россиянең иң яхшы медицина үзәкләре табиблары Казан, Алабуга, Сарапул, Пермь, Чайковский, Чистай, Ульяновск, Чебоксар, Түбән Новгородта була. Пациентларны Северная Сказкада тикшерәләр. Маршрут Идел һәм Чулман елгалары буйлап уза. Табиблар 1000 кешегә ярдәм күрсәтергә планлаштыра. План на поезд. Без зур һәм кече шәһәрләрдә булабыз. Башта бу төбәкләрдәге авырулардан гаризалар җыйдык. Дәвалау курсын билгелибез, төрле киңәшләр бирәбез. Мәскәү белгечләре тумыштан йөрәк иянәге булган, күрү, ишетү сәләтләре бозылган, башка авырулардан интегүче балаларны карыйлар. Бала авырган яки хәле начарайган саен гел Мәскәүгә дә барып булмый бит. Башкала табибларының мондый күчмә тикшерүләрен бик кирәкле дип саныйм. Балаларга югары квалификациялы белгечләр тиешле ярдәмне күрсәтәләр. Волна здоровья акциясы инде 15 ел дәвам итә. Бу вакыт эчендә теплоход Россиянең 40тан артык шәһәрендә булган. Табиблар 12 меңнән артык баланы тикшергән. Азилә Батырханова, Диана Дасаева, Ленар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары.